Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, барчагызны да без инде Ярдәм мәчетенә күрергә бик шат. Аллаһ Раббыбыз шушы мөбарәк булган сәгатьләрне, җомга вакытларны мөбарәк итсен, кылган догаларыбызны кабул кылып, хата-кимчелекләрне гафу әйләп, теләкләргә һәм инде максатларга ия булырга Аллаһ Раббыбыз насыйп вә мияссәр кылсын, инде юк вакытларны бар итеп, Ерак араларны якын итеп, шөкрана сафларына баскан мөэмин кардәшләргә Әссәләмү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ! Дип әйтәсе килә, чыннан да бик мөһим һәм инде әһәмиятле айларыбыз, Рамазан шәриф айларыбыз, әлхәмдүлилләһ, узып китте һәм инде билгеле булганча, Рамазан шәриф айларыбызда һәрбер мөэмин мөселман кешесе үз-үзе белән эшләде, нәфесе белән көрәште һәм, әлбәттә, үз-үзен кулда тотты. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Эй иман китергән бәндәләр, Йә әййүһәлләзинә әмәнү кутибә аләйкүмүс-сиям кәмә кутибә аләлләзинә мин кабликүм ләәлләкүм тәттәкун, Сезгә кадәр булган кавымнарга, кабиләләргә ул фарыз булган кебек, сезгә дә ул фарыздыр. Ягъни шушы Рамазан шәриф айларыбызда без гамәл һәм гыйбадәттә булдык. Бик күп кеше беренче тапкыр намазга килде, таравихта катнашты. Һәм инде күпчелек халык шушы ифтарларга килеп карап ничек уза микән дип дингә керде. Һәм Аллаһ Раббыбыз шушы мөбарәк Рамазан шәриф айларыбызны бүләк итеп безгә бирә. Һәм бу бүләкне кабул кылып, рәхмәт әйтеп, без нәфел изгелекләрне, тәсбихларны, нәфел намазларны, шулай ук Коръән уку, тәһәҗҗүд намазы булсын, кыямул-ләйл булсын, шушы изгелекләрне башкарырга тырыштык. Һәм иң мөһиме, Аллаһ Раббыбыз шушы гыйбадәтләрне кабул кылсын. Аллаһ Раббыбызның ризалыгы кирәк безгә. Ай буе йокламыйча, йоклаган вакытта да берничә сәгать, аннары күп кеше эшкә бара, шулай бит инде, укый, имтиханнар вакыты. Әмма шушы фарыз булган гамәлне Әлбәттә инде, югары дәрәҗәгә куеп, беренче урынга куеп, Аллаһ тыйларып дога кыласыр икән. Аллаһ Раббыбыз, билгеле, бу тормышта нәрсә ди, әгәр дә сез сорасагыз, ди, мин сезнең догаларыгызны кабул кылам. Һәм инде шушы Бакара сүрәсендә әгәр дә сорау куйсак, Аллаһ Тәгалә кая? Ул безгә иң якын, ди. Һәм әҗер-савапны да Аллаһ Раббыбыз Ас-сауму ли ва ана аҗзи бихи, шушы Рамазан уразасы, әлбәттә инде, бик мөһим булган фарыз гамәлләрнең берсе, әлбәттә, әҗер-савапны да үзе бирә. Махсус. Шуның өчен, җәмәгать, безнең төп асыл, менә бу булган мохитне саклап калырга. Аллаһ Тәгалә безгә Аллага шөкер гакыл бирде. Шушы гакыл белән Рамазанда без үзебезне әзрәк рәтләдек. Әдәп яктан, әхлагый яктан. Әгәр дә инде кыяфәткә карасак, сүзгә карасак, чөнки мөэмин мөселман кеше ниндидер нәтиҗә ясый. Болай гына узмый ул Рамазан. Һәм Рамазанда булган хикмәтләр дә бик күп. Булмаган әйбер килеп китә. Уйламаган җирдән Аллаһ Тәгалә нигъмәтен, бәрәкәтен бирә һәм шушы булган мәсьәләләрне, әлбәттә инде, чишә. Без аңлыйбыз, ул Аллаһ Тәгаләнең кодрәте. Аллаһ Тәгалә ни өчен безгә аны күрсәтә? Безнең дәрт, тәм, ләззәт һәм, әлбәттә инде, шушы гыйбадәт булсын дип. Чөнки, билгеле, без аңлыйбыз, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә адәм балаларына һәм җеннәрне фәкать гыйбадәт өчен яратты. Шушы изге гамәлне әгәр дә без кылабыз икән, Аллаһ ризалыгы өчен. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә безне калдырмый. Беркайчан да. Бар икән авырлык, әлхәмдүлилләһ. Шатлык икән, Аллага шөкер. Без беләбез, без мөэмин мөселманнар һәм Аллаһ Тәгалә безне калдырмый беркайчан да, чөнки безнең иман бар. Әмма шулай ук шик булырга тиеш түгел. Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып яшәргә. Расулебез әйтә, кошлар кебек, кошлар ничек тәвәккәл кылып яшиләр, менә безгә бу әйбер бик җитми. Чөнки иртүк очкан вакытта тамаклары ач, балалары кала, әмма кич белән ризык җитә балаларга да һәм әти-әниләренең дә тамаклары тук була. Шушы тәвәккәл кылып яшәсәк, Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Раббыбыз безгә нигъмәтен дә, бәрәкәтен дә, балаларны да һәм башкасын бирә. Без бит ниндидер вак-төяк әйбергә борчыла башлыйбыз. Уйлый башлыйбыз, ничек микән? Кая барырга, ничек хәл итәргә? Дога кылырга кирәк. Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Аллаһ Тәгалә шушы булган мәсьәләне хәл итүче. Чөнки Аллаһ Тәгалә юхи вә юмит. Ул бу тормышта, әлбәттә, бик күп нигъмәтләр һәм инде безне барлыкка китерә. Һәм шулай ук адәм баласын юкка чыгара. Без аңлыйбыз, булган бу дөньяда галәмәтләр дә Аллаһ Тәгаләнең кодрәте иде. Кояш, йолдызлар һәм башка нигъмәтләр. Әмма Коръәни Кәримдә Аллаһ Раббыбыз әйтә, Калилән мә тәшкурун. Без рәхмәт, шөкер кылсак та, гамәл, гыйбадәт кылсак та, ул бик әз икән, җәмәгать. Җитми. Менә Аллаһ та безгә тән бирә, җан бирә. Гаилә, балалар һәм башка нигъмәтләр. Шушы нигъмәтләр өчен гомер буе намаз һәм инде шөкер кылып яшәсәк тә җитми икән, чөнки Аллаһ та әйтә, Калилән мә тәшкурун. Әмма безнең шөкер сүзләре ул күбрәк булырга тиеш. Һәрбер әгъза өчен, күз булсын, бармак булсын, калеб, кан йөрешләре, гакыл, шушы булган процессларны бөтенесен Аллаһ Раббыбыз хәл итә. Кемгәдер вакытны, мөмкинчелекне бирә һәм ул яши, авыр хәлдә булса да. Туганнар әзерләнә, озатабыз дип. Юк. Аллаһ Тәгаләнең кушкан булмаса, беркайчан да булмый. Шулай ук исән кеше бер мизгелдә вафат була. Вакыты килеп җитте. Аллаһ рәхмәте белән, иман байлыгы белән вафат булса, без беләбез, җәмәгать, менә Рамазан аенда да безнең кардәшләр, дуслар, милләттәшләр вафат булды. Җеназа укыдык. Ахыргы юлга озаттык. Кайгы, әлбәттә, хәсрәт. Әмма мөэмин мөселман буларак Рамазан аенда ул вафат икән, ул шатлык, ул сөенеч. Чөнки без беләбез, Аллаһның рәхмәте киң. Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотып, гамәл-гыйбадәттә булып, әгәр дә мөэмин мөселман кешесе вафат була икән, Аллаһ Раббыбыз әйтә, Райян ишектән керә икән җәннәткә. Расулебез әйтә бит инде, җәмәгать, без беләбез, Иза җаа Рамазан, әгәр дә Рамазан килеп җитә икән, белегез, ди, җәннәт ишекләре ачылган, ди. Җәһәннәм ишекләре ябык һәм шайтаннар чылбырга бәйләнгән. Иза җаа Рамадан футихатил җәннә вә гуликатин нар вә суфидатиш шаятин. Муттафакун алейһ. Һәм Аллаһ Раббыбыз җәмәгать безгә гыйбрәт бирә. Күрсәтә гыйбрәтләрне, чөнки кайбер кеше менә бүгенге көндә сафланып намаз укып, киенеп, килеп, чиста киемнәр киеп шулай бит инде. гамәл һәм гыйбадәттә катнаш, катнашырга теләк бар иде, әмма ул безнең белән түгел. Безнең арада ул юк. Без, җәмәгать, менә бүгенге булган тормышның кадерен, ләззәтен һәм вакытын, менә бу мизгелне без сизмибез, аңламыйбыз. Аллаһ Раббыбыз әйтә, Җомга сәгатьтә бер вакыт бар, дога кылсагыз, догаларны кабул кылам. Әмма җомгада без нәрсә күрәбез? Кемдер телефонда утыра. Кемдер исәнләшә, хәлләрне белешә. Кемдер йоклый. Ул җәмәгать безгә кирәк. Миңа кирәк. Башка кешегә кирәк. Юк, ул бөтенебезгә кирәк. Ул насыйхәт, ул гыйбрәт һәм инде аңлау ул бөтенебезгә кирәк. Чөнки бөтенебез адәм балалары. Аллаһ Тәгалә безгә бирә нигъмәт, шушы нигъмәтне алсак иде, рәхмәт-шөкер кылсак иде һәм чыннан да шул вакытта гына безнең менә Рамазанда кебек нинди бердәмлек бар, шушы бердәмлекне сакларга. Әмма, җәмәгать, бик күп эшлисе бар икән. Намазга басты да бетте, юк. Әхлак яктан, әдәп яктан, тәһарәтханә булсын, аяк киеме булсын, машина кую булсын, носки кию, җәмәгать, шул ук гел проблема. Без аңламыйбыз, балалар кебек. Бер менә балага әйтәсең икән, шулай эшлә. Юк, бала үзенекен эшли. Без зур балалар. Чөнки һәрвакыт хәзрәт чыга да минбарга, укый башлый инде монда, дәрес бирә. Ирләр монда, мужиклар монда, тормыш күргән абыйлар монда. Без чыгабыз да әйтәбез, җәмәгать, носки киегез, тәртипне саклагыз. Ул бит инде безнең булырга тиеш. Әдәби яктан, әхлаки яктан һәм җәмәгать менә бу әйбер ул безгә хас булырга тиеш. Әгәр дә без мөэмин мөселманнар икән, ул безгә кагылышы әйбер. Мәсәлән, бит инде кеше аяк кием ыргытты да бетте китте, юк. Башка безнең кардәшләр, дуслар бар. Фарыз бетте икән, кемдер ашыга. Ни өчен син анда намаз укыйсың? Барып булмый бит. Юк. Ул намаз укый бит, изгелек ясый, ә башкалар? Золым ясарга кирәк түгел, җәмәгать. Кемдер килде мәчеткә намазга, машинасын калдырды да бетте китте, намаз укый ул, сөннәт укый, тәсбих тарта, ә кешеләр ашыга, кеше вафат була, мәсәлән, ниме? Скорая бара алмый, чөнки анда бер ниндидер мөэмин кеше намазга кереп, беренче рәттә утырып, дога кыла икән. Башкалар үлсеннәр анда. Булырга тиеш түгел, җәмәгать, шулай. Әгәр дә куябыз икән, безнең кардәшләр, дуслар бар, кемдер ашыга, намаз укыды икән, укымагыз намазны анда. 100 мәртәбә әйтәбез, юк шулай. Ул бит инде тәртип, ул өйдә тәртип бар, эштә тәртип бар. Бөтен җирдә тәртип, мәчеттә дә тәртип бар, шушы тәртипне сакларга кирәк. Чөнки үзебез монда киләбез, үзебез гамәл-гыйбадәт кылабыз, үзебез тәһарәт алабыз, үзебез тәравих намазында катнашабыз, үзебез шулай ук ифтар вакытларында, сәхәр вакытларында үзебез утырабыз. Әгәр дә безгә шулай яшәсәләр, тавыш күтәрәбез бит. Шуның өчен, җәмәгать, менә бу әйбер мөһим. Аны әйтергә кирәк. Чөнки ул күренми. Әгәр дә ул күренсә, башка вәгазьне һәм инде тематиканы үзгәртеп була, әмма дә ләкин безнең төп асыл Рамазанда алынган менә шушы изгелекләрне сакларга. Саклап калырга, күзләрне, әгъзаларны. Чөнки Рамазан ае бик мөһим ай. Шушы айда без үзебезне кулда тотабыз. Бик күп әйбергә карамыйбыз, әллә нәрсәләр турында уйламыйбыз. Рамазан бетүгә башка тормыш башлана кебек. Әмма Адәм баласы, Расулыбыз саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә бит, үз нәфесе белән көрәшергә тиеш гомер буе. Аны җиңәргә кирәк. Һәм җәмәгать без мөэмин мөселманнар буларак, аны әгәр дә күрсәтә алсак, үзебезгә. Шул вакытта гына нәтиҗә була. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең рәхмәте Шәүвәл ае килеп җитте. Шәүвәл аенда да Аллаһ Тәгалә әйтә, Расулыбыз әйтә, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, Әгәр дә Рамазан аена кеше Аллаһ Тәгаләгә ялварып, дога кылып, уразаны тота икән, бер ай, аннары Шәүвәл ае кергәч, алты көн ураза тотса, бер ел ураза тоткан кебек булып санала, ди. Күрәсезме, нинди нигъмәт! Без гөнаһлар ясыйбыз, хата-кимчелек кылабыз, кешене сүгәбез, әмма Аллаһ Тәгалә безгә рәхимле. Аллаһ Тәгалә әйтә, менә Шәввәл аенда да тотыгыз ураза. Әҗер-савапны алыгыз. Бездән тора, җәмәгать. Шушы Шәввәл аенда да һәм башка айларда да без бердәм булып, гамәл-гыйбадәттә дөрес юлларны шулай бит инде күреп, тормыш алып барырга тиешле булабыз. Аллаһ Раббыбыз безгә гакыл бирсен. Хәерле гыйлемнәр бирсен. Шушы тормышта дөрес итеп яшәп, Аллаһ Тәгаләгә ялварып дога кылып, шушы догаларны Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Ә мөэмин мөселман кешесе җәмәгать ул һәрвакыт Аллаһ Тәгаләгә дога кыла ала. Аллаһ Раббыбыз менә бүгенге булган безнең тормышны үзгәртсен, яхшылыкка. Гаиләдә, балаларда, үзебездә, эштә Аллаһ Тәгалә хәерлесен бирсен. Без белмибез, ул безнең өчен хәерлеме, юкмы. Дога кылабыз, Я Рабби, күндер хәерле юлга, бу эш хәерле булса миңа бир, булмаса хәерлесен бир. Дога кылабыз. Шуның өчен, җәмәгать, бер-беребезне дә догадан калдырмыйк. Кардәшкә дә, туганыңа да һәм шулай ук мәчеттә утырган кешеләргә дә дога кылыйк. Аллаһ Раббыбыз безгә биргән нигъмәтне башкаларга да бирә. Әмма Расулыбыз әйтә, үзегезгә сораган әйберне башкаларга сорагыз, чөнки үзебезгә начарны беркайчан теләмибез, беркайчан сорамыйбыз. Һәм Аллаһ Раббыбызның илчесе Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, шушы Шәүвәл аенда Алты көн нәфел уразаны тотыгыз, ди. Һәм бәхеткә ирешерсез, ди. Бер ел ураза тоткан кебек булырсыз, ди. Шуның өчен, җәмәгать, мөмкинчелек булса тотарга. Рәттән тотып була. Кемдер, мәсәлән, шулай тота алмый икән, парлап, икешәр-икешәр көн тотып була. Яки инде Расулыбыз әйткәнчә, ике көн тотып була. Һәм Аллаһ рәхмәте илә шушы нигъмәтләрне, бәрәкәтләрне Аллаһ Тәгалә биргән вакытта Аллаһга шөкер дип, әлхәмдүлилләһ, дога кылып, Аллаһ Раббыбыз хәерле тормыш бирсен барыбызга да. Әссәләмү аләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вәссәмигъ.